Тәкъдиргә ниләр язылган, кемнәр укып караган дип җырлый халык. Чыннан да, тәкъдир китабын ахыргы битен алдан укып карау мөмкинлеге юк. Ошамаган кайбер бүлекләрен йыртып атып та булмый, яисә киридән язу мөмкинлеге дә юк. Әгәр дә андый мөмкинлек булса, кеше мөгаен тоташ бәхетле яшәр иде. Ә яшәр иде микән? Чөнки югыйсә кеше көн сайын бәхетле яшәр өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар, ләкин хаталар, ялгышлар үзенә күрә безнең язмыш китабын барлыкка китерә. Әлеге сораулар белән һәм инде язмышка кагылышлы, аның кызыклы язмышы турында уртаклашыр өчен безнең бүген студияда бик тә кызыклы кунак. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының әйдәп баручы актрисаларының берсе, артистлар династиясын дәвам итүче дип мин аны рәхәтләнеп әйтә алам, Лилия Мәхмүтова. Исәнмесез? Исәнмесез. Бик шатбыз сезне бездә күрүебезгә, Лилия ханым. Менә мин Мәхмүтовлар династиясы дип юкка гына әйтмәдем. Безнең студиядә гына инде сез менә Мәхмүтовлар гаиләсеннән 3нче кунак бездә. Аллага шөкер дип әйтәм, без Ислам апа белән дә сөйләшергә өлгердек. Аллага шөкер. Бездә Ләйсән дә кунакта булды. Бүген дә бездә Лилия Мәхмүтова кунакта. Рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Рәхмәт, бер-беребезгә рәхмәтләр әйтешергә. Рәхмәт сезгә дә, тамашачылар, инде телевизор каршыларына утырып, инде безнең тапшыруны көтеп алганыгыз өчен. Менә беренче соравым, беләсезме, әйтә башладым бит инде. Әгәр тәкъдир китабын үзгәртеп булса, ошамаган битләрен җыртып атып булса, кеше бәхетле була алыр иде микән? Ничек уйлыйсыз? Бик авыр сорау. Чөнки менә мин үзем бәхетле булыр өчен, әйтик, шәхсән үзем, мәктәпне бетергәч тә минем бик тә театр училищесына укырга керәсем килгән иде. Әмма ләкин әни мине җибәрмәде. Кызым менә безгә карады, шуннан үзеңә берәр нәтиҗә яса инде дип җавап кайтарды. Чөнки әниләр ул вакытта күчмә театрда эшләп йөри торганнар иде. Һәм әлбәттә, менә күз алдыгызга китерегез, ел фасылында 12 ай булса, аның 9 айы алар гел юлда йөрделәр. Һәм 3 айы гына иде. Аның менә шушы 3 айның берсе отпускта туры килә торган иде инде. Кайталар иде дә, 1-2 көн өйдә торалар иде, яңадан чыгып китәләр иде гастрольләргә. Һәм әлбәттә, мин менә Камал театрында эшли торган Рузия апам Матыгулина белән бергә үстем. Ул әнинең бер туган сеңлесе бит инде, беләсез. Һәм аңа мин бик зур рәхмәтлемен, чөнки Рузия апа кияүгә чыкканга кадәр мин аның белән үстем, аның белән булдым. Рәхмәт аңа, ул мине менә шушы театр дөньясына алып барды дисәм дә дөрес булыр, чөнки мин кичкенә вакытта Рузия апа театр училищесында укып йөри торган иде. Һәм ул Марсель Салимҗановның курсында укыды. Үзе белән әйтик, менә детсад вакытында инде берәр бала авырса, анда карантин булса, әлбәттә мине өйдә калдыра алмый инде, үзе белән училищега алып бара торган иде. Һәм шушы вакытта мине парта астына яшереп, менә шунда гына утыр, яме башымны чыгарма, Марсель абый күрсә, бетер үзеңне дия торган иде. Шулай мине куркыта торган иде. Хәзер мин теге партасында утырып туйганмын, күрәмсең инде, башымны әзгенә чыгара башладым. Чыгара башлагач инде бер мәнне Марсель абый: "Кем бар анда? Кем бар? Кая башыңны күтәр әле?" дип шәйп кычкыргач инде мин куркуымнан башымны күтәрдем дә: "Кем син?" дип сорый инде. "Лилия" дим инде. "Кем белән килдең?" "Рузия апа белән." Рузия ападан сорый инде: "Ничә баланы монда алып килдең?" "Менә Марсель абый, менә бит баланы ничә тим инде, садикта карантин бара, анда калдырып булмый, өйдә калдырып булмый, бер үзе генә, Рузия кемнәр, Ислам апалар гастрольдә бит инде" дип инде. "Менә алып килдем инде" дигәч инде: "Ничә баланы партасында утыртасың? Кил әле монда, минем кырыйга утыр әле. Ана апаларың ничек итеп заниматься иткәнен кара" дип, мине шулай итеп үз янына утыртып, шулай итеп Рузия апаларның дәресләрен карап утырганын хәтерлим менә мин. Шуңа күрә тәкъдир ничек язгандыр, анысы менә Аллаһ Тәгалә үзе генә белә.
әмма ләкин аны үзгәртү мөмкиндер дип уйлыйм мин. Шулаймы? Чөнки менә мин үзем 10нчы сыйныфны бетергәч, мин әни рөхсәт итмәде, мин университетка, хәзер КФУ дип әйтәләр инде, шушында физика факультетына укырга кердем. Һәм мин радиофизик булырга тиеш идем, укып бетерергә тиеш идем, ләкин мин 4 ел укыганнан соң аны ташлап, әнем әйтәм булай булмый, минем театр училищесына укырга керәсем килә, минем артист буласым килә дигәч, ул миңа булай диде: "Кызым, мин синең артыңнан йөрмим. Менә Илдар абыйың 2нче курс җыйган, хәзер 2нче курс алып бара. Андый-мондый ул сине ошатса, менә мәсәл өйрән, проза өйрән, бар да күрен." Динде андый-мондый Илдар абыйың ошатса, хәйрулен, шул вакытта укырсың, ярар, мин риза. Әмма ләкин мин синең артыңнан йөрмим. Әйтмәсеннәр анарсың, Исламия кызы менә үз баласын театр училищесына укырга керткән, бер таланты да юк, нәрсә дип кертте инде ул баланы, дип әйтмәсеннәр өчен мин синең артыңнан йөрмим диде. Һәм мин шуннан да инде ничектер менә канатланып дип әйтимме, шигырьләр, мәсьәләләр өйрәнеп инде Илдар абыйга шалтыратып, Илдар абый, менә сезнең яныңызга килеп китсәм ярыймы дип инде килеп кит кич белән ди. Ул вакытта әле мин университетта гына укымыйм, мин оператор ЭВМ булып университетта эшли торган идем. Һәм кич белән инде эштән сорап, мин киттем Илдар абый янына күренергә. Шунда барып кердем дә инде, ул тагын берничә артистны җыеп, алар мине утырып карадылар. Караганнан соң, менә миңа шушындай этюд ясап бир әле дип сорады да ул. Мин шушы этюдны күрсәткәч, рәхәтләнеп көлделәр. Һәм ярар, бар, Лилия чыгыптыр, без хәзер менә монда киңәшләшәбез дә, берәр сүз, берәр фикергә килербез дип, мине аннан соң чакыртып алып инде, ярар, Лилия, әйдә, документларыңны алып кил. Сиңа ничә яшь әле дип сорады да, әйтәм 21, Илдар абый. Ну, картырак икән дә, ну ярар инде, давай, алып кил документларыңны дип, шайтырып мин документларны алып килеп, 4нче курсның КГУ шул физика факультетын ташлап, театр училищесына укырга кердем. 2нче курсынамы? Әйе, 2нче курсның 2нче яртысына килдем мин. Менә кем уйлаган, җаны теләгән, йылан ите ашаган ди. Әйе, кем уйлаган, менә шушында мин үземнең анарсың тормыш иптәшемне табырмын дип, бәлкем мин 4 ел университетта йөргәнмендер, менә Ринатны очратыр өчен, үз тормышымны хәләл җифетемне очратыр өчен, бәлкем шуңа күрә 4 ел кермичә дә йөргәнмендер. Язмыштыр, әйе. Язмыштыр. Ә менә инде Исламия апа сезгә әйткән бит инде, артыңнан йөрмим, булышмыйм дип. Һәм шуннан да эш дәврендә, уку дәврендә шундай очраклар булдымы? Менә әнидән ярдәм сорыйсы килгән вакытлар, яисә һәр вакытта да үзегез хәл итәсез сораулар? Мин кечкенәдән үк мустақил булдым һәм мин бер кашанда ярдәм сорамадым дисәм дөрес булыр. Чөнки менә әниләр кайыр вакытта гастрольгә чыгып киткән вакытта, алар бит инде безгә шуннан да әтинең әнисе Сабира әби 60-тан Мамадыш районыннан инде ул октябрь аенда гына килә торган иде. Ә менә шушы сентябрь аен ул вакытта бит инде Рузия апа кияүгә чыккан, үз гаиләсе белән тора. Әйе, шуңа күрә без бер айны Ләйсәм белән икәү генә тора идек. Менә хәзер әйтегез әле, кайсы бала 4нче класста укый торган бала бер үзе 4 яшьлек бала белән кала ала, менә әйтегез. Кала алмай. Бер айга. Бер ай буена 4нче класс баласы. Әтинең иш туган апасы бар иде, Рабига апа, ул атнага шул 1-2 килеп китә торган иде, инде безнең янга безне тикшереп китеп шул кайракта ашарга пешереп китә торган иде инде. Дәресләрегезне хәзерләдегезме дип миннән тикшереп китә торган иде. Ул 11 яшьлек бала бит инде 4нче класс укучысы. Менә хәзер 11 яшьлекне түгел, 27 яшьлекне дә калдыра алмыйбыз кайыр вакытта. Әйе. Шуңа күрә менә шулай үстек. Мустақиллеккә өйрәткән инде сезне. Әйе, без шул кечкенәдән үк менә аларның шул әйтәмеш күчмә театр булып йөрүләре, бәлкем менә безгә шундый мустақил булуга өйрәткәндер. Димәк, Хәлил Мәхмүтовның, Исламия Мәхмүтованың кызы дигән исем сезгә әле вакыт-вакыт кымачуда әйткәндер, шулаймы? Мин театр училищесына укырга кергәч, минем белән укыган
сабакташларым минем Махмутовлар гаиләсеннән икәнлегемне 2 ай узгач кына белделәр. Берсендә шулай Ринатны белән без тора идек Батыршина урамында, ул тора иде апаларында, двоюродный апаларында Забайкальский урамында, һәм бергә шулай кайтып йөри башлагач, мин моңа инде әйтәм, әйдә кер, чәй эчеп чыгарсың бездә дип чакырдым инде. Хәзер ул керде дә, безнең бит инде өйдә зур-зур портретлар эленгән, әти белән әнинең портретлары эленеп тора. Һәм ул карады да инде, кара ди, син ди бу артистларны син дә яратасыңмы диде инде. Әйе, әйтәм, яратам. Мин дә аларны яратам, алар безгә шәлегә килгәннәр бар, ди бу хәзер. Әйтәм, шулаймы ни? Ди миндә теге мен теге үземчә уйлыйм, ул үзенчә уйлый икән инде. Мин теге фанат буларак кына дип уйлаган инде ул. Диде дә инде, син ник ди булай итеп зур итеп аларның фотографияларын элеп куйдыңсың монда ди. Чөнки әйтәм, алар минем әти белән әни дигәч, Ринат бер мәлгә телсез калды бөтенләй. Миңа карап торды да, ярар алайса, диде дә киенде дә чыкты да китте. Беләсең кирәк. Шәйдәшеп торды. Уланы теге куркып калгандыр минде, уланы теге аптырап калгандыр, мин теге сораганым бар. Башыма ди менә ничектер ди бер чиләк салкын су кыйган шикелле булды ул минем ди. Шуңа күрә мин аптырап калдым бөтенләй дип инде. Сез Ринат белән бер курста укыдыгыз, шулаймы? Без бер курста укыдык. Ул 2нче курсның башыннан килде, мин 2нче курсның 2нче яртысыннан килде. Ул да картайып килгән инде, шулаймы? Юк, Ринат миңа караганда 5 яшькә кече ул. Яшьрәк сездән. Яшьрәк, әйе. Мин инде университеттан 4 ел укып килгән карт кыз. Гөрбә яшьтән карт булсын инде. Элек шулай минем өчен 25 яшьтәге кызлар инде ул теге сазаган кызлар шикелле тыела торган иде. Теге без авылга кайткач инде, дәвәниләргә авылга кайткач, 25 яшьлек кияүгә чыкмаган кызлар клубка чыгалар иде. Безгә ул вакытта шул 12-13 яшь. Булар 25 яшькә җиткәннәр, нишләп йөриләр инде булар дип аптырап утырайык инде. Картайып беткән килеш монда чыгып клубта биеп йөриләр. Кара, ялмыйлар да дия торган идек. Шуңа күрә минем өчен инде 21 яшь ул вакытта бәлиг булган, олы кыз шикелле тоела инде. Шулай инде. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Лилия Мәхмүтова. Лилия ханым, әле менә без сезнең бала чагыгызны искә алып утырабыз. 10 яшьлек, 11 яшьлек баланың әтәнисен гастрольгә озатып, бәлки сеңлекәш белән өйдә калу, әлбәттә күз алдына китерергә дә бүгенге көндә ул мөмкин түгел. Реаль булмаган әйбер кебек турында сөйләшкән кебек. Менә кайбер артист балалар бит әтәниләре белән гастрольләргә дә чыгалар. Сез андый мөмкинлек булдымы, сез әниләрегез белән гастрольгә йөри идегезме? Юк, мин андый бәхет тәтемәде. Мин 8 айдан алып 4 яшькә кадәр Әлки районында, Югары Әлкидә әнинең әнисе белән әтисендә үскәнмен инде. Әби белән бабай. Әйе, Дәвәни белән бабай дип эндәшәйдем инде мин. Дәвәни Мәрвия исемле, бабай Хиятулла бабай. Алар мине теге үз балаларын карап үстергән шикелле үстерделәр, әлбәттә. Мин бер ара телем ачыла башлагач, Дәвәни белән бабайга инде әти белән әни дип эндәшә башлаганмын. Һәм әти инде берсендә кунакка кайткач, Исламия булай булмый. Күрәсеңме, бала безне оныта башлады. Шуңа күрә, әйдә баланы Казанга алып китик, садикка бирербез. Булды, әби белән бабайга бик зур рәхмәт үстереп биргәннәре өчен. Әмма ләкин бу баланы югалтабыз булай булса дигән инде. Шулай итеп мине 4 яшь тулгач Казанга алып киттеләр. Әмма ләкин мине алып киткән вакытта да мин Дәвәти белән, бабай белән Дәвәнине инде гел үз әти әнием шикелле менә кадерләп, яратып яшәдем. Һәм менә әле дә Дәвәни төшемә бик сирәк керә. Әмма ләкин керсә дә, гел менә шушы яшь дип инде ул вакытта Дәвәнигә, мин менә үземне белгәннән бирле Дәвәнигә 60 яшь иде инде ул вакытта. Ул
80 яшендә үлде. Шуңа күрә төшемә керсә дә, мин аның менә гел җәптә кочаклап, менә кочагымда мин аның менә гәүдәсен тыеп, кочаклап җылап шулай уянам, төшемә керсә инде. Ул минем теге әйтәмеш менә икенче әнием. Чөнки алар иң авыр вакытта, менә күз алдыгызга китерегез, баланың бит иң авыр вакытта менә шул кечкенә вакытта үстерүе. Аннан соң инде теге үзе аяк белән җыри башлагач, сөйләшә башлагач, кайсы җире авыртуын үзе әйтә белә башлагач, алай үстерүе аның барыбер җиңелрәк. Шуңа күрә минем өчен менә дәвәти белән дәвәни менә шушындый булдылар. Ул әтиәнендә аңларга балаларны шул күчмә театр, ул театрның тормышы шундый булган. Үз биналары юк. Тормышы да шундый булган. Аннан соң аларның артист булып эшлиселәре килгән. Ул бит инде аларның эшләре, аны бер кайда куеп булмый. Менә үзегездә бит әле 4нче курсны ташлап артист булам дип киткәнсез. Үзем дә шушылай, әмма ләкин мин үзем кичкенә вакытта әтисез, әнисез үскәч, мин Ришатның үз улымны инде бер кайчанда калдырмыйча шайтып гел гастрольләргә үзем белән йөрттем. Мөмкин булган кадәрле инде. Менә Ләйсәнгә андый бәхет тәтеде, ул гел әниләр белән гастрольләрдә йөрде. Аның яшәүе җиңелрәк булгандыр дип әйтәсем килми, әмма ләкин ул вакытта гостиницага кертәләр иде артистларны. Әниләр теге мин үскән вакытта гостиницага кертмичә кешедән кешегә кертәләр иде. Менә шуңа күрә мине алып чыкмаганнардыр дип. Шулай инде бала йөртеп йөрергә, кешедән кеше өстендә яшәгәндә инде. Булгандыр инде үз авырлыклары. Ул әле менә сез бала күзлегеннән чыгып фикердәсез. Ул менә үзегез әни булгач аңлыйсың бит. Ул йөрәк янмый дип уйлыйсың мәллә син 2 яшь баланы да калдырасың бит әле. Әлбәттә, әни гел әйтә торган иде, менә кызым ай сайын сине күрер өчен кайта торган идем дип. Язмы, көзмы, менә теге кайыр вакытта дип паром булмагач инде кыш көне буската сулар чыга башлый иде, син ди күрер өчен ди җигереп кайта торган идем ди. Су астына төшеп китәм микән инде дип куркып төшә дип җигереп кайта торган идем, сине күрер өчен ди. Шулай инде әни кеше бит инде. Әни кеше. Ай буена күрми торсаң хыялланасың. Шуңа аларның да җиңел булмаган дип әйтәсем килә инде. Ул беренчедән хезмәт авыр, эше авыр, юл йөрү, юллар юк. Ул хәзер генә асфальт бит ул. Кая барсаң да, иң караңгы авылга барым дисәң дә, анда нинди булса да юлы бар әле аның. Элек бит аның юлы да булмаган. Чаналарга утырып барганнар инде. Салкынды тулып, теге салкын көннәрдә дип тулып өстенә тулыпларны ди ябынып төшәйтеп йөри торган идек ди. Бер чанадан икенче чанага күчереп ди. Төрле чаклар булган инде. Менә фанатлык инде, фанатлык, мин шулай гына дим, башка фанатлык. Башкача әйтеп булмый. Башкача әйтеп булмый. Менә бүгенге көндә менә сезне әгәр дә хәзер менә күзегезне йомсагыз, Хәлил абый сезгә ничек күз алдыгызга килеп баса? Мин булай дип аңлатыйм әле. Әлбәттә мин әти, әни барлыгын кичкенәдән үк беләм. Әмма ләкин мин алар белән якынайдым дисәм, ул менә алар стационарда эшли башлаганнан бирле. Аннан соң менә әтигә инсульт булгач, ул вакытта мин әтигә тагын да якынрак булдым. Чөнки без әти янында 12-14 сәгать гел аның яныннан китмичә яшәдек инде. Аны карадык, Менә 7 ай буена Ләйсәнең ул вакытта баласы кичкенә иде, икенче баласы инде. Шуңа күрә Ләйсән алай бик әти янына бик күп йөри алмады, малае кичкенә булгач. Әмма ләкин теге мин инде гел әти янында, әни белән әти янында булдым дисәм дөрес. Әни белән башта икәүләшеп карадык, аны теге реанимациядән чыгаргач, аннан соң әти реанимациядән чыккач, әни әйтәм булай булмый, икебез дә булай 14 сәгать көн сайын утырып булмый, әлбәттә кич белән спектакльдә уйныйсы бар. Әйтәм, әйдә чиратлашып, менә бүген әйтәм минем спектаклем юк, мин килермен, иртәгә синең спектаклең юк, иртәгә син килеп карарсың дип, аннан соң шулай чиратлашып йөри башладык бер айдан соң. Шундый мәхәббәт гәүдәле менә ул теге Аполлон кебек дип әйтик, Хәлил Мәхмүтовның менә авырып андый хәлгә төшүен син бит әле кызы буларак, ул әлбәттә ул карап торышка авыр кызы буларак. Ләкин менә
ничек әйтик инде, тамашачы буларак дип әйтим, менә читтән караганда аны кабул итеп булмагандыр, бит. Ах иттеләр инде, менә бөтен кеше ах итте. Әти бит ул 8 март көнне спектакль уйнарга кергәннән соң, беренче пәрдәсендә уйнап бетерә алмыйча, менә шулай инсульт берде аны. Шушы көнне аны шул РКБ-2 дип әйтәләр инде хәзер, шушы хастаханәгә алып китеп инде, шушында караганнар аны. Без ул вакытта Ринат белән 8 март көнне Шәлегә кайткан идек кунакка, һәм безгә әйткәч, biz önсіз қалдық. Менің ничектер менә бөтен дөньям җимерелде дисем, дөрес булыр ул. Чөнки әти стационарда эшли башлаганнан бирле, гел теге менә әти дип менә әтине көн сайын яңа яктан аша башладым мин. Безне бит әби өйрәткән вакытта, менә әтинең әнисе инде Сабира әби өйрәтә башлаган вакытта гел әйтә торган. Тыңламыйсызмы? Менә атагыз гына кайтсын әле дия торган иде. Менә шул атагыз гына кайтсын әле дигән сүз безгә чыбыркы белән күткә элеккән шикелле, я каеш белән күткә элеккән шикелле тоела торган иде. Без менә шушы сүздән дә әти безнең өчен монстр шикелле тоела торган. Куркып яшәдек без улай бердән. Ул сезгә авыр сүз әйтәдер инде. Әти миңа авыр сүз әйткәне булмады, әмма ләкин менә ул минем ничектер йөрәгемә башыма уйлап калды. Мин ул вакытта при консерватория, менә монда Жуковский урамында укып йөри торган идем. Мәктәптә, музыка мәктәбендә. Һәм мин сольфеджиодан 2 алдым. 2 алдым да ишекне әни ачты инде. Әни әйтәм, син әтигә әйтә күрмә инде, әйтәм, мин бүген сольфеджиодан 2 алдым дидем инде. Әни шушында мине сатты. Хәлил, кызың 2 алган бит. Менә шушы куркуым, теге әби дә мине, видимо, теге мине әйтеп килгән, теге әтиңә әйтәм дигән сүз, миңа әйтәм, мин теге куркып калдым да, әти шушы кайышын салып, беленнән миңа бер мәртәбә күткә сукты. Аннан гәрләнгәнемне белсәгез, сез әйме? Ортадан түгел гәрләнүдән. Юк, анардан гына түгел. Чөнки армиядан отпускага әнинең бер туган инесе кайткан иде, Әсхат абый. Мин Әсхат абый белән үстем. Шуңа күрә миңа ул теге Әсхат абый алдында күтемәсе бер кайыш белән сугу минем өчен ул менә икеләтәгәрлек шикелле тоелды инде. Шуның хәле теге мин уңайсызланып калдым. Әтим әйтәм, син аны эшләмәсәң дә була иде. Ничәп син аны Әсхат абый алдында андый эшләдең дип. Шуңа күрә әти миңа теге ниндидер монстр шикелле тоела торган иде. Менә тора бара әти йомшак күңелле. Әйе, ул дөрес сүзле булды. Гелдә менә партийный кеше булгач, ул теге менә ялагайлана белмәде бер кашанда. Ул бер кашанда уңга-сунга теге суалчан шикелле булайтып, елан шикелле булайтып та йөри белмәде, әйме. Шуңа күрә мин аны теге туры сүзле булгач, гел менә бик каты кырыс кеше шикелле тоелды инде менә. Үскән вакытта шулай тоела торган иде. Әтра бара, ул гомумән шундай йомшак күңелле кеше икән. Менә теге познакомились дип атала. Таныштык Ялгайган көнебездә. Шуңа күрә теге мин кайбер вакытта инде әтиләр Жуковскийдан квартира алгач, мин инде репетициядән чыга идем дә, әниләргә тиз генә хәлләрен белергә дип аларга кирип чыга торган идем инде. Горький урамы белән Жуковский урамы янәшә бит инде. Шуңа күрә анда кергәч инде, кызым чәй эчәсеңме дип сорый торган иде инде. Юк, әти, рәхмәт, эчмим, әле эчеп кенә кирдем дия торган идем инде. 5 минут узада, кызым чәй эчәсеңме? Юк, әти, эчмим, рәхмәт, эчәсем килми, эчеп кенә кирдем. Тагын 3 минут узада, кызым чәй эчәсеңме? Әти, эчмим инде, юк, рәхмәт дигәч, аптыратма инде баланы дия торган иде әни. Нәрсә дип аптыратасың? Эчмим дип әйтте бит инде дигәч, син исламия туктаптыр. Хәзер ул миңа эчәм дип әйтә.
Дия торган. Ну яса инде алайса, яса әти, яса, ишем дия торган инде күңеле. Алмаса ауыр күңеленә ауыр алмасын дип инде шушында ризалаша идем инде. Аны инде син дә утырып чәй эчәсе килгәндер инде. Бәлкем шулай булгандыр инде ул, бәлкем шулай булгандыр. Теге кичкенә вакытта бергә алар белән үсмәгәч, теге ылыгайган вакытта да бергә утырып Бірде болмаса шейлер ішіп дегендір енді. Әйе, ол бит инде ылғай көңілден ішкәрә бит инде. Әйе, шулай. Әни дә шулай безнең теге біз үсә инде күңелләр нишкәрә башлады, теге барыбер дә. Тагыдан ныграк ахиретләргә әйләнәсең, якынаясың, әйе. Якынаясың. Безнең әни гомумән бик уңган хуҗабикә иде ул. Әни пироглар пешерергә ярата торган иде, эшпишмаклар пешерә торган иде. Әти инде безнең эшпишмак кыстыбыйлар бик ярата торган иде. Кая, карчык. Коеп җибәр әле бүген. Әйдә, эшпишмаклар пешер әле. Булышам дия торган иде. Безнең әти бер кашанда теге әтисез үскәч, бер кашанда андый әйберне бу хатын-кыз эше, бу ират кеше дип бер кашанда бүлмәде. Әни торганчы шейләр куер иде ул. Карчык Тырдыңмы? Әйдә утыр әле, әйдә шәй эч әле, давай шәй ясап бирәм, дип шулай әнине утыртып шулай шәйләр эчерә. Шәй эчәсеңме, кофе эчәсеңме дип сорый торган иде инде. Шуңа күрә мин аларның теге кайбер вакытта аларның теге үзара мөнәсәбәтләре булуларына бик теге шатлана идем, аларга теге горурлана идем, сокланып карый идем. Әйе, минем үзем дә гаиләмдә менә шушылай булдырасым килде. Һәм Мин менә шушындай әйберне үземнең гаиләмдә дә шулай алып барырга тырышам. Миңа гел 60 әби, теге кыш көне бит инде бездә торгач 60 әби дип җиртә идем инде әтинең әнисен, 60 авылыннан булгач, ул гел әйтә торган иде, балам, исеңдә калдыр. Иде ират баш, ләкин хатын муен дия торган иде. Менә шушы әйберне онытма. Иде ират баш дия торган иде. Шуңа күрә әти эштән кайткач, әби инде иң беренче әтигә аш салып бирә торган иде, аны ашата торган иде, аны хөрмәт итеп теге үзенең ире сугышта һәлак булып калгач, әти бит инде әтисез, әнисез үскән. Шуңа күрә әти андый әйберләрне бер кашанда бүлмәде эшне. Хатын-кыз эше, ират кеше. Булшадримы эшпишмаклар ясарга. Карчык, әйдә бүген эшпишмак пешерәбез, мин бәрәңгә шитрам. Кайткач нәрсәңне, камырыңны куярсың, яме? Дия торган иде шулай итеп. Һәм чыннан да алар менә бөтен нәрсәне бергә эшләделәр. Әйтик, Нижний Усландагы менә бакча бар, әтиләрнең бакчалары инде ул хәлле исәнгә калды. Шушында йортны алар бергә төзеделәр. Һәм әни астан такта кисеп торса, әти өскә менеп фронтоннарны яба торган иде, менә кадаклап, шулай такталарны кадаклап бара торган иде. Нәрсәне эшләсәләр дә гел бергә эшләделәр. Менә шулай дип алар гомер буена яшәгәннәр. Аннан соң әле театрга килгәнсез бит инде эшләргә. Менә бөтенегез бер гаилә театрда да, әти-әни янда. Һәм менә язмыш, фанилык шулай килеп чыга, Хәлил абый китә бит инде. Әйе. Бит менә көн сайын күрешеп, көн сайын аралашып, ул бит гомер белән үрелеп алган, бигрәк тә Ислами апа. Ул бит инде яшьтән үк алар юлда да бергә, эштә дә бергә, эшпишмакка хәтлек бергә беккәч, менә күз алдына китер. Ислами апа, менә ничек кичерде дисәм инде ул тамашачы әйтер, нинди сорау инде бу дияргә мөмкин. Шулай да аны күңел халәтен. Әнигә бик авыр булды. Ул мондый хәлгә калырмын дип күз алдына да китермәгән булгандыр. Әле безнең әтинең әнисе 88 яшында үлде. Шуңа күрә гомумән әти ягыннан бөтен туганнары озын гомерле. Әйтик, менә әбинең бер туган сеңлесе 96 яшында үлде. Тагын бер туганы 92 яшында үлде. Шуңа күрә әтине ул озын гомерле дип уйлый торган иде инде. Озын гомерле булар. Әмма ләкин нишәтәсең, менә дөнья шулай. Менә күңел хәтле. Һәм әнинең менә бер канаты кайрылды, сынды дисәм, дөрес булыр. Чөнки әни моңынча шигырьләрдә яза торган иде ул, әйме? Аннан соң пьеса язды бит инде. Менә мин монда китап алып килгән идем. Ул китапта әнине
Әти үлгәч мәхәббәт шишмәсе дигән китап чыгарды. Һәм анда үзе язган эш пьесасында кертте. Менә теләгән кешеләр шушы китапны сатып алып, әйтик, менә миннән бик күп кешеләр сорыйлар, менә Исламия апаның бу яки башка пьесасын алып куяр идек дип сорыйлар. Безнең Тинчурин театрында да аның китабы сатыла. Һәм менә теләгән кешеләр куясылары килә икән, рәхим итеп, менә шушы китаптан алып пьесаларын куя алалар. Менә әни әйтә торган иде, балалар, атагыз ул минем бәхетемә туган булгандыр инде, дия торган иде. Һәм ул үзенең, менә әйтәләр бит әле, күкәйнең сарысы дип әйме? Менә әни үзе бик бәхетле хатын. Бәхетле хатын, 2 кызы бар. Әйтәләр бит, бәхетле хатын кыз та бар, уңган хатын малай та бар. Шуңа күрә менә әнинең 2 кызы бар. Һәм үзе дә менә авырып фани дөньяга киткәч, аны караучы менә мин, Ләйсән һәм Рузия апа булдык. Соңгы көненә кадәр аның яныннан бер дә китмәдек, чиратлашып шулай. Теге спектакльләр, репетициялар булган вакытта инде Рузия апа кала торган иде. Мин булдыра алмасам, Ләйсән кала торган иде. Ләйсән булдыра алмасам, мин калып, шайтып, әнине шайтып карадык без. Аллага шөкер, әни үз кулларыбызда үлде. Бәхетле хатын әни. Әни менә әйтәмеш, менә күкәйнең сарысы булып яшәде ул. Шуннан да гаиләдә генә түгел, иҗатта да халкыбызның яраткан артисты, тормышта да үзенең яраткан, иренең яраткан сикле хатыны, шундый алмада 2 кыз үстергән, әлбәттә, аңа инде Аллаһ Тәгалә бәхетле язмыш насыйп иткән. Урыны җмакта булсын, һәм шушы искалуларыбыз Хәлил абыйга да, Исламия апага да дуа булып бара бирсен иде. Амин, амин. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Без Лилия Мәхмүтова белән бик матур әңгәмә корып утырабыз, сөйләшеп. Исламия апа турында, Хәлил абый турында, аларның соңгы минутлары. Нишлисең? Беркем дә мәңгелеккә килми, үлем үкенечсез булмый, беркем дә югалтасы килми. Хәзер хатирәләр белән яшәргә кала. Бу дөньяның кануннары шундый. Менә әле карап торам, менә бу 2 күлмәк. Һәм бу бит шулай бер хатирә, шулаймы? Әйе. Безнең әни бик оста куллы хатын дип әйттем. Әймә пироглар пешерә иде дип инде. Менә әни тагын әнинең хобби күчмә театрда эшләп биргәч, көндез вакыт бар бит инде. Менә шундый хобби дип әйтгәндә, ул күлмәкләр, шәлләр бәйли торган иде. Носкилар турында әйтеп тә тормыйм инде. Менә кофталар бик күп бәйли торган иде әни. Һәм менә карагыз әле, әни бәйләгән күлмәк, бу мин моны 80нче елларда бәйләгәндер дип хәтеремдә ул минем. Һәм менә шушында карасагыз, менә машина вязка кебек улай, шуннан да аның бер менә туктаган җиреннән яңадан бәйләп киткән җире күренми. Шуңа хәлек менә алтын куллы иде безнең әни, шуннан да салфеткалар бәйли торган иде инде, аларны әйтеп тормыйм. Менә шәлләр бик күп бәйләде ул шуннан да. Һәм менә ярата торган иде шулай күлмәкләр. Бу үзенең күлмәгеме? Әнинең үзенең күлмәге. Әле мин аны әнидән соң театр училищесында укыган вакытта мин дә киеп бирдем ул күлмәкне. Хәзер инде менә шул хатирә булып ята, әйе, өйдә мин шулай саклап калдырдым, менә шушындый. Монсы да үзе теккәнме? Монсы үзе теккән, әйе, әни шундый мастер иде инде. Монсы әле аның иң җиңеле, монсы сарафан. Менә шушындый ябык кына, матур гына 50 яшькә кадәр әни үзен шулай матур гына тотып, чөнки героиняларны уйнады бит инде гомер бакый. Шулай үзен формада тотырга ярата иде инде әни. Аннан соң инде әни ничеп үзеңне әзрәк формада тотмыйсың дигәч, кызым, хәзер героиняларны уйнысым юк инде дип, теге пирогларда ашыйсы килгән булгандыр иде. Сездән сәләт бармы, әнидән күчкәнме? Мин үзем бәйлим, әмма ләкин мин мондай зур-зур әйберләр бәйләгәнем юк. Мин шул кофталар бәйләгәнем бар үземдә, носкилар бәйлим инде, әмма ләкин шәлләр, күлмәкләр бәйләгәнем юк. Менә Ләйсән турында сорыйм әле.
Ләйсән 4 яшьтән, менә ул минем шуһатлы күңелемә кереп калды, 4 яшьтән бергә калгач, ул сезгә бала кебектер. Шуннан да ул миңа бала кебек, чөнки миңа ул вакытта Ләйсән туганда 7 яшь иде. Мин 1-нче класста укыйдым һәм Ләйсәнне мин карап үстердем, үз балам шикелле дисәм дөрес, чөнки берсендә менә Ләйсәнең теге переходной возраст барлыкка килгәч, берсендә бик каты бизәнде дә бу чыгып бара. Бик каты бизәнгән, кылакларына зур-зур теге кылалар кигән, монда цеплар таккан, чыгып бара бу хәзер. Кая барасың әйтәм? Суббота көнне бу инде бу. Дискотекага барам диде бу шундый дырфагына сөйләшеп. Кем рөхсәт итте әйтәм? Беркем рөхсәт итмәде. Син әйтәм әбидән сорадыңмы? Ул вакытта әбидә безнең белән иде әле. Сорамадым. Ничек сорамадым? Ул вакытта шул бер 14 яшьләр тирәсе булгандыр инде. Сорамадым диде бу хәзер. Ничек әйтәм миннән сорамыйсың? Мин рөхсәт итәмме сиңа, юкмы? Дип инде. Син кимсең миңа шункадәр? Дип бу хәзер. Мен Ләйсәнгә карата шуннан да бик каты кырыс идем, чөнки ул вакытта группировкалар барлыкка килгән вакытлар иде инде ул. Анда кирип китә күрмәсен, тәмәкеләр тартмасын, наркотикларга ияләшә күрмәсен дип, шуннан да мин Ләйсәнгә бик кырыстырдым. Чөнки кыз бала, әти-әни идә юк, менә башка юлга тайпылып китергә бик мөмкин иде ул вакытта. Шуннан бармый калдым. Беркемнән дә сорамадым ди бу хәзер. Син миңа кимсең дигәч, мәйтәм мин сиңа әти дә, мин сиңа әни дә, мин сиңа апа да дип кычкырдым мин аңа. Мәйтәм бар хәй битләреңне жуда, безнең суббота көнне мәйтәм җыештыра торган кер. Хәй иләрне җыештырып мәйтәм, иләрне җыештыра башлыйбыз. Бармыйм ди бу хәзер, юк дишләмим ди. Теге ачуым килде дә, Ләйсән чәче озын яның, билдән түбән. Байтып урап алдым да, тиз мәйтәм хәй битләреңне жудың, һәм без мәйтәм җыештырабыз. Ләйсән җылый-җылый кирип китеп шайтырып, битләрен жуып чыкты да, менә ул хәзер юкта барып шушы әйбер исенә төшеп аның, апа ярый шул вакытта мине чыгарып җибәрмәсәң әле ди. Ярый менә шул тотып калгансың. Кем белгән ди менә мин кайсы юлдан киткән булыр идем икән дип инде. Безне шуннан да кичкенә вакыттан ук безне бик әйбәт рамкаларга кертеп утырттылар һәм без бер кашан да әти-әнигә битләрне кызылы китергә тиеш түгел идек. Безгә әби гел өйрәтә килде, балам. Сезнең әти-әниегезне бөтен Татарстан белә, Татарстан гына түгел, Россия дә белә. Шуңа күрә, балам, әтигезгә, әнигезгә кызылы китерлек эш эшләмәгез. Менә безгә ул көн сайын безнең башыбызга шулай тукып килделәр. Хәзердә шушы әйбер менә безнең мозгабызда утыра дисәм, дөрес. Ул менә мозга дигән сүз, мин башкача әйтә алмыйм. Шушы сүз именно мозгабызга кирип утырган ул безнең. Мишель әйтим әле ансын. Чөнки шуннан да берсендә әни сорыйында, кызым, менә сиңа 50 яшь тулды инде, нишлисең инде хәзер? Дип сорау бирде инде әни. Как нишлим мен әйтәм? Тәмәке тартам, арак эчәм. Гулять итәм әйтәм, дим инде трубкада әни тынып калды да, киджүләр Аллам сакласын дип әйтте инде. Ошондай, соң мәйтәм үзең әни шулай дип сорадың инде мәйтәм, син сорагач мәйтәм шулай дип җавап бирдем. Чөнки мәйтәм безгә шаг вправо, шаг влево, сразу расстрел мәйтәм безгә ярам, безгә туры юлдан гына йөрергә ярый иде. Хәзер дә шулай ул. Хәзер дә сез шул билгеле Хәлил Мәхмүтов белән Исламия Мәхмүтованың балалары бит инде. Мин хәзер дә менә үз балама туганнан бирле Ришатка шушыны әйтеп килдем. Улым, зинхар ва зинхар, монда барырга ярамый, туры юлдан гына барырга тиешсең. Чөнки синең әти-әниң артист, бөтен Татарстан белә. Дәвәтиң артист, бөтен Татарстан белә. Ләйсән апаң артист, җырчы, бөтен Татарстан гына түгел, Россиядә белә.
Синең Рузия апаң Камал театрында эшләй, төзеп китәм. Опять-таки айы ярамый. Шулпан апаң мәйтәм, ана Казан бию ансамбле белән идарә итә, тагын опять ярамый. Да, миңа бер нәрсә дә ярамый. Шул дип. Аңа бигрәк тә авыр туры килә. Әмма ләкин нишәтәсең, менә мин ул тәрбияне бик дөрес биргәннәр дип уйлыйм. Әлбәттә. Чөнки менә без бәхетле, без әби, бабай белән үскән балалар. Без Совет чорында үскән балалар. Без бик бәхетле. Хәзерге балаларга бик авыр. Чөнки хәзер Октябрьдә юк, Пионерда юк, Комсомолда юк, партияда юк хәзер. Бер нәрсә юк. Баланың каядыр ымтылып бара торган юлы юк хәзер. Кыйбласы юк балаларның. Алар үзләре һәр төрле нәрсә уйлап чыгарып, ана шул үзләренә кыйбла уйлап чыгарып йөриләр. Азмы хәзер һәр төрле ярамаган оешмалар, инде ул хәзер ул турыда сөйләшәсе килми, ләкин шуннан да оешмалар бик бар иде. Әмма ләкин без Аллага шөкер, менә шундый совет чор балалары булып үскәнебезгә мин бик рәхмәтле. Безнең шуннан да безне укыткан укытучылар да безгә биргән белем дә хәзерге менә балаларны чагыштырып карасаң, әйе, безгә Серебряный век вакытындагы шагыйрьләрне укытмадылар. Без әйтик, Заметьевны укымадык ул вакытта, әйме, без Булгаковларны укымадык. Әмма ләкин мин институтка укырга кергәч, мин аларны укыдым. Барыбер без аны үттек. Әмма ләкин менә нинди булса да әдәбиятны алып менә миннән сора, мин аны җавап бирә алам, чөнки мин аны укыдым. Хәзерге балалар бит әйтик, нинди әдәбиятны алсаң да, алар аны кыскартылган вариантта укыйлар. Кызганычка каршы. Шулай. Сорыйсың менә, Евгений Онегин укыдыңмы син дигәч, кем соң ул, шигырьләтәме соң ул, булай прозамы дип сорыйлар. Белмиләр өчен. Хәтта мин үземнең шулай ук малайга бит инде үсмер, малай белән сөйләшәбез. Китап укыдым. Мин укыйм, мин телефоннан укыйм. Миңа электрон вариантны уку җайлырак дип әйтә. Мин алам, әйтәм, ничек электрон вариантны уку җайлысын инде ул, әйтәм, ул бит инде экран шытырдатып дәфтәрне, китапның битен ачу исләре килеп тормагач димәй бит. Мин китап укый алмыйм дим. Аны гаепләп тә булмый, заманы шул. Менә аларга электрон вариант җайлырак. Анарсаң электрон вариант кына түгел, анда кыскартылган вариантта. Шуны гына укып чыгалар да, моны укыдым. Әйтик, менә Толстойның «Война и мир»ын кем гомумән тулысынча укып бетергәне бар. Шулай. Менә балалар турында сөйләшә башлаганбыз икән, Ришат турында сөйләшәгәндә, хәзер ничә яшь инде җегеткә? Егет зур инде, Аллага шөкер, 27 яшьтә. Ул безнең Росгвардиядә хезмәт итә. Ул үзе КХТны бетерде. Армия сафларына да барып кайтты, Аллага шөкер, анда да булды. Кичкенә вакытта инде biz аны биюгә дә йөрттек. Аннан соң бию белән музыкага икесен бергә дә йөри алмагач, без аны шул музыка мәктәбендә генә калдырдык, флейта буенча бөтен конкурсларга йөреп, шулай итеп беренче урынны һәм музыка мәктәбен ул алтын медальгә бетерде инде. Бәлкем артист булып та киткән булыр иде инде, аны әни бик җырчы итеп күрәсе килде. Шуннан да Ришатның тавышы аның бик матур. Җырлый ул, шигырьләр дә сөйли, ул бик әйбәт копировать итә белә. Хәзерге вакытта ул япон мультфильмнарын тәрҗемә ясап инде, алар аны дубляж ясыйлар. Һәм барыбер дә ерак китмә дисәм дә ярый инде, дубляж ул барыбер дә үзенә күрә бер иҗат, сәнгатьнең бер төрә. Шуңа күрә мин инде аны дөресен әйткәндә үзем җибәрәсем килмәде, чөнки артист ул режиссерга бик бәйле. Менә аның күзенә мәхәббәтле булып күренсәң, бер роль, бер спектакль чыгарырга мөмкин, икенче спектакль чыгарырга мөмкин, һаман спектакль чыгарып торырга мөмкин. Ләкин менә күзенә инде мәхәббәтле булып күренмәсәң, 1-2-3-4 кенә түгел, 1-5 елда рольсез йөрергә мөмкин. Мин үзем шәхсән ел саен роль чыгармасам да, әйтик, барыбер дә эшсез бер кашан да тормадым. Безгә менә килеп төрле режиссерлар спектакльләр куялар иде, алалар иде, Аллага шөкер. Һәм менә шушы спектакльләрдә уйнап, тамашачының күңеленә кирип кала идем.
Һәм бик инде яраталар менә минем мәхәббәт чишмәсендәге Зәмзәмия ролемне яраталар инде. Ансы гомумән әни турында әйткән вакытта инде менә һәрбер язган пьесасы анда минем өчен аерым язылган рольләр бар, әйе. Һәрберсендә бар. 3 пьеса яздым, менә 3-сендә дә мин бар. Инде алдагы көннәрдә дә менә шушы сәнгатьтә дә, гаиләдә дә янып, гөрләп, рәхәт итеп яшәргә язсын. Чөнки Хәлил абый да, Исламия апа, белмим, минем белән тамашачылар да килешәдер дип уйлыйм. Алар иртә киттеләр. Чөнки әле ул яшьтә спектакльләр уйнап йөргән артистлар бар. Шулай бит, рәхәтләнеп бар. Әлбәттә. Шуңа күрә Мин инде аны булай дим, гомерләре беткән дип әйтәсем килми. Алар күчмә театрның бөтен михнәтен күргән кешеләр. Бөтен авырлыкларын, салкыннарда калган вакытлары, сәламәтлекләре беткән, шуңа күрәдер дип әйтәсем. Шул әлбәттә, мин аны әле әйтмичә генә калдым. Миндә дә шундый уй үтте башымнан. Чөнки ул юл газабы, гүр газабы дигән әйтем дә бар халыкта. Аннарысын ул салкыннар, ачылып туклы йөрүләр, ул әлбәттә сәламәтлеккә зыян салмый калмый бит инде. Шулай. Шуңа күрә әле бәлкем алар ирешмәгән, алар эшләп бетермәгән эшләрне дә әле сезгә башкарып чыгарга Ләйсән дә шулай бик сәләтле, бик талантлы. Сез дә әле иҗат юлыгыз, сезнең менә иҗат шишмәгез әле бик күп еллар гөрләп тамашачы халык арасында барсын иде. Һәм ахырда тамаша тапшыруыбызны тәмамлаганда тамашачыларга нәрсә әйтер идегез? Тамашачыларга. Хәзерге тормышыбыз авыр дип зарлансак та, башларыгызны өймәгез. Тормыш рәхәт, яшәү рәхәт. Әйе, авыр вакытлар күп, әмма ләкин Аллаһ Тәгаләдән түземлек сорыйк, саулык, сәламәтлек сорыйк. Дөньяларыбыз тыныч, күкләребез аяз булсын иде. Балаларыбыз яныбызда, ирләребез яныбызда булсыннар иде. Әти, әниләребез озак итеп яшәсеннәр иде. Алар белән бергә матур итеп гомер итсәк иде. Амин, шулай булсын. Монда инде артык өстәргә миңа сүз дә калмады. Лилия, рәхмәт сезгә зур итеп. Вакыт табып килгәнегез өчен, әле тагын очрашулар насыйп булсын. Амин. Шулай булсын. Инде мин Лилия әйткән матур теләкләргә бары тик амин, иншалла дип кенә өстәп әйтә алам. Тагын бер атнадан күрешербез. Исән сау булыйк.